Сәлем шаяннар! Балашақ жырында жинген жырларны хәзер бик күпләр яраттып башкара. Фәнис абый Рулин белән Лидия апа Әхмәтова иҗат иткән композитор Чыпчыклар җыры да балалар арасында бик популяр. Диана Әхмәтованың чыгышын карыйбыз, дуслар. Ялкау малай җәйге шиләдә елга ярында юкны бушка аударып утыра икән. Утыра торгач су кыйнасы килә башлаган моның, ләкин ул чишенергә иренеп ниятеннән кире кайткан. Шул вакыт агач башындагы чыпчык такмаклы чыркылдарга тотынган, тирләп пешеп беткән иш. Диана. Жыры да матур, клипы да күңелле килеп чыккан. Балачак жыры һәр күңелдә яңгырасын. Тиздән аның яңа сезоны башлана. Яңалыкларны күзәтеп барыгыз.